Исенмисиз, сиз Татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгін біздің программада. Тулыда яшаучы милләттәшләребез тормышы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Матур, дружный, пересяндый, не юг, вот, чтобы не такие татары, чтобы далеко. Ну и что? Ну и что? Мы да, даже всякие, и барям на руздыралар. Қазан, Қазақстан, Сибір ғалимләре бергә тарихи мирасыны барлай. Сибір татарларының тіліне, әдәбиетіне, мәдениетіне, тарихына, дініне бағышланған бик күп шығышлар, докладлар, фәнни хезмәтләр оқылды. Туған ауылын үстерүче Валерий Шамкаев белән таныштырырбыз. Валерик, безнең ауылның иң беренче ярдәмчесе инде. Ул безнең бөтен нинди генә көрсәк тә ул эшли инде. Татар кызы Диләрә Шәрипова. Татар теле минем өчен ул беренчедән ул туган телем. Туган телеңне белергә кирәк, чөнки аны белмәсәң башка телләрне өйрәнә алмассың да. Свердлау өлкәсе Михайловск шәһәрендә балалар өчен татар фестивале гөрләде. Авыл араларында балалар күренеп тора инде. Кемнәр бит семьяларында үзләре сөйләшәләр, шу балалар тоташыда матур сөйләшәләр. Тарихи ватан сәхифәсендә Хади Такташ һәйкәле. Хади Такташ һәйкәле Казанның Вахитов районында, Кабан арты мәчете артындагы скверда урнашкан. Татарлар тапшыруы күбрәк чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктырта. Хезмәттәшебез Лесян Вафина Тула өлкәсендә булып кайтты. Милләттәшләребез дус тату яшәүче төбәк ул. Анда татарлар самовардан чәй ишеп, җирле прәнеккә генә риза түгел. Милли ризыкларны бик еш пешерәләр икән. Гореф-гадәтләребезне балаларга җиткерергә тырышалар. Һәм аны изге бурычлары итеп саныйлар. Бу эштә милләттәшләребезгә татар милли мәдәни мөхтәрияте ярдәмгә килә. Төрле милли чараларны бергә оештыралар. Рәсми мәгълүматлар буенча Тула өлкәсендә 12 мең татар исәпләнә. Алар төрле бистәләр һәм шәһәрләрдә күпләп яши. Новомосковск, Киреевск, Узловой, Щекино һәм башкалар. Тула шәһәрендә исә татарлар бик аз. Шуңа да татар милли мәдәни автономиясе нәкъ менә биредә Новомосковск шәһәрендә эшләп килә. Мәхтәрият 2011 елда оештырылган. Билгеле, мондый зур хезмәтне башлап җибәрү җиңелләрдән булмый. Ну, бірінші помощник, конечно, менің Наиля. Наиля, потому что ол болмаса, бір нәрсе де болмай. Екінші помощник, конечно, менің екі туған сәңгілем Физалия. И вот Канифия, бик яхшы знаком. Олар білен ештірдік енді балларына. Давай. Я картинка интернет блин корадок нинди номера. Кшлер корылар говорит, коян сез аны білесіз. Я говорю, вот, тогда корым мы, да корым, и узи бізге. Так что вот, я картинка это говорю, ну, ну или как, вот, он блин кич утрабыз, штен койтап, кине шли біз, неси куздырырға, сценарийны язабыз. Шли біз, фазылда шли, минда шли, ну, білесіз мы, инде әйтәләр бит, бер чанага утырдыңмы? Алып барырга кирәк инде аны ташламаска. Бәлки көч китерә безгә именно татар телен онытмаска. Шул сәбәбе белән татар культурасын, татар ризыкларын, шуларны онытмас өчен кем белми шуларны өйрәтергә инде. Татарларны бу юлы туган тел концертына җыйдылар. Мондай чараларны һәр бәйрәмгә әзерләргә тырышалар. Матур яшибез, дружно, да, шла. Ел сайын мы ней концерты проводят, мы так, татарский культурный центр организовали. Так и нәсте. Тулада выступать итәбез. Тулада выступать итәбез, да. В разных конкурсах. Вот будет 11 мая, будет у нас конкурс это, вкуса. Все это мы анда тоже это участвуем. Веневский вот хазар с нами вместе с нами присоединились. Кимовский, Узловский районы вот так да, вот. Татарлар. Вот Веневский. Татарлар вообще мунда кюб. Вообще кюб татарлар. Тель турусында. Обучения как такового нет, литературного языка как такового нет, но она и атай сюзе телен на торга не собираемся. Сюля щабис как можем, да. Даже если какие не бедр сюзляр бельмисен, все равно хазерки таплары, учебники вот эти появляются. Все равно Анна Нукоп или Бернинбуса Эби, Сюли, Ниндебуса Сюзне, Бельмян Сюзин, сразу не ты баласан на памяти и все.
сабыйларны да актив жәлеп итәләр. Оештыручыларның ниеты аларны сәнгать аша туган телгә тарту. Менә яхшы мы создавать иттеләр менә бу группаны. Хоть концертка йөрибез, татарча тыңлайбыз, йырлайбыз аларны белән бергә. Бик яхшы. Бик яхшы, что шулай хәзер зыялар татарларны. Бик безгә ошый. И күңелләр дә күтәрәле, күтәрелә. Так что бик яхшы. Без бик шат. Татарча әкиятке кадәр сөйләделәр. Артистлар бәйрәмгә бик зурдан әзерләнгән. Казаннан үзебез Татарстаннан, Тәтеш районы, Үтәмеш авылыннан. Без җәй саен авылга кайтабыз. Әбиебез янга, безнең анда әниебез яши. Анарга бик күп сәлам җибәрәбез үзебезнең туган якларыбызга. Без татар телен бик яратабыз. Татар динен тотырга тырышабыз. Минем кызым да татарча җырлый, бии, түгәрәген әйрә. Татарлар оешып, шушылай күңелле бәйрәм үткәрүгә мин бик шат, кызым да бик шат. Менә шушылай җыелу ул күбрәк булсын иде, мең кат кабатланып торсын иде дип. Шундый теләктә калабыз без. Елына берничә мәртәбә уздырабыз татар фестивальләрен. Татарский национальный культура фестиваль. Ана соң бик матур уза безнең бәйрәм «Радуга вкуса». Анда күрсәтәбез үзебезнең ризыкларны. Нинди безнең ризыклар үзебездә бар. Вот. Шуларны күрсәтәбез инде. Аннан соң Тулы өлкәсендә, Тулы да, була шундый бәйрәмнәр «Страна в миниатюре». Анда җыелышалар бөтен-бөтен милләтләр Тулы өлкәсендә торган. И менә шундый күңелле. Концертны туган тел җыры йомгаклады. Монысы инде күркәм традиция. Ләйсән Вафина, татарлар, Новомосковск шәһәре, Тула өлкәсе. Чыңгызхан оныклары татар, казах һәм Евразия киңлекләренең башка җирле халык вәкилләре Тубыл шәһәрендә икенче сүзге тора фестивалинә җыелды. Казан, Казахстан, Сибир галимнәре бергә тарихи мирасны барладылар. Ничек итеп аны саклап калырга, киң җәмәгатьчелеккә җиткерергә дигән сорауларга җавап эзләделәр. Алар янында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Тубылда Сибир Татархан Бикәсе исемен йөртүче фестивальга җыелган кунакларга Кемеров өлкәсеннән сүзге спектаклен күчтәнәш итеп алып килгәннәр. Гомумән, 4 гасыр элек Сибир ханлыгы Уралдан алып ерак көнчыгышка кадәр төрле халыкларны берләштергән кебек фестиваль дә үзенең төрле төсләре белән гаҗәпләндерде. Я не понимаю, какие утыжорцы, мы все тюрки, нас там называют татарлар. Мы друг другу обращаем, син татар за мое, мин татар. Син татар, ну? 15 төбәк 200 катнашучы, аларның уртага салып сөйләшер темалары байтак, билгеле иң элек тел мәдәният. Күпләрне борчыган фәнни ачышлар милләт байлыгын саклап калу, болар барысы да конференциядә барланды. Төрки халыкларының тарихына, мәдәниятенә, Сибир татарларының теленә, әдәбиятенә, мәдәниятенә, тарихына, диненә багышланган бик күп чыгышлар, докладлар, фәнни хезмәтләр укылды. Сибир ханлыгының төрле халыклар тарихына булган йогынтысы хакында 42 доклад тыңланылды. Даже вот название огромного региона России Сибирь связано теснейшим образом с сибирскими татарами, потому что столица сибирского ханства называлась городом Сибирью. Археолог Алексей Зыков 30 ел гомерен Сибир ханлыгы башкаласы Искерне өйрәнүгә багышлаган. Ул күп еллык казылма табылдыклар мәгълүматларны «Город Сибир, городище Искер» дип аталган китабына туплап тәкъдим итте. Күп еллар барган өйрәнүләргә карамастан Кучумхан каласы Искергә әле масштаблы археологик тикшеренүләр таләп ителә. Шулай ук хәзерге Төмән шәһәре урнашкан борынгы Чимги турага да. Ике тарихи урын да ярдәмгә мохтаҗ. Важно сейчас хотя бы остатки сохранить, и самое важное, необходимо музифицировать те находки, которые имеются даже в руках отдельных археологов. Мирас ойышмасы искерне коткару ише белән 12 ел шөгыльләнә. Искер җыенынан кала сүзге тора фестивале дә ел саен уздырылар дип көтелә. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар Төмән өлкәсе. Оренбург өлкәсенең Матвеевка районы Искәшер ауылында гомер итүче Валерий Шамкаев бу җирлекне танытучы фермер хуҗалыгы җитәкчесе. Туган авылына кылган игелекле гамәлләре бихисап. Авылга нигез салучы Әшир бабайга таш куючылар сафында да ул була. Фирүзә Сәләмова дәвам итәр. Валерик безнең
ауылының иң бірінші ярдамшысы енді. Ол біздің бүтін нен деген әшке күрсек та, ол үшілі енді башылап ақшалата да, техника керек ме, техника да береу бұзға әлі бұғақыт. Ауылға ез білен бұралған, һәм аграр тормақны өстіруға үнерген үшенлік. Искашер ауылының фермер хұжалығын шулай етіп атап болыр еді. Валер Шамкаев, Оренбург өлкәсінің ең яқшы фермері есіміне лайық болушы, район советі депутаты. 2001 жылда ұйышқан Шамкаев крестьян фермер хұжалығында бүгінгі күнде үш районның 8 хұжалығында жерлері бар. Статистикаға қарағанда, Түбәкнің біртік шашу жерлерінің 27% крестьян фермер хұжалықларына тұры келе. Площадь 3000 гектар ярым, жер шешебіз 4000-ға яқын. Бүгінгісі күнде бізді қышқылыққа ремонтта 5-6 кіші шілей. Сезонда, пасев уақытында, ұбырқы уақытында 12-15 кіші жетебіз. Біздің енді бар техника, 10 единицы трактор бар, 8 единицы грузовой, юк машиналары бар, культиваторлар, тармалар. Сейілкі агрегатлары, пассивный комплекслар енді, анды инвентар барсы да көп. Жерлер орта барған сайын, яңа техникалар да көбая. Бұл қожалықта заманша, һәм ең алдыңғы техника паркы бұлдырылған. Өсімліклеріне де өзгертіп тұра фермер. Яңалыққа ұмтылыш хар вақыт зор. Бұдайлар, емшақ, қаты бұдай, қара бұдай, бұрышақ, семешкі қымпағыш енді. Бұйылғы сейіліні башлап қарағай, проводтеп қараға нут шеше бір 50 гектар, и бір 100 гектар шеше бетсі. Шынки азақы елларда бұдайларға хақлар бек ек, сүйіндерлік тұғыр, шыңа көрі әзгіне қиватларақ продуктын шеше қараға деп есеппейіз. Фермер ғаят мұхим бұрышыны өте. Тотар ауылы соқлануға ердам еті. Бұршу машақатлар фермерлар жүлкәсінде. Нақ зор оңшылар арқасында ауыл халқына социал ердам ету мүмкінлігі де туа. Юллар тізікләндірілі. Біздің ауылларының әлік етік білен өтерлік туы келеді. Міне, елда біз ақшаны біршама шығарабыз да, и Валерик атсыппай дейтен бүтін әйілларыны. Өмелер ясыпыз ауылларда, анда әтеге бүтін фермерлерді бүтін ауыл шығайынды анда. Құшылалар, таш шырға ердем етелері енді. Бұла енді 90% үшін менім дегендей ауылының үшін ол ердем етейін бүтін үшкеді. Туған ауылына қылған игілікле ғамәлләрі бі хисап. Ауылға негіз салушы Әшер бабайға тош қойушылар софында да Валерий Шамкаев бұла. Ол әлі Чернобыльшыда. Алтай Днепропетровский шағарында өшеп қыда болғаннан соң, біздің көшерділер Чернобыльға, Чернобыльский атомный станция қарына 30 километровый зонын сақларға. Анда мен қызмет еттім, ел ярымға яқан қызмет еттім анда. Анда еміз 30 километровый жол периметрін сақладық, мен машинада қарауыл развазы еттім. Келешекке планнар да зордан. Ауылдашлар, иғанайшылар ісе инана, шараттағы қойылайшақ тош, замандашларының батырлығына істәлік болашақ. Әлбетті, ісенлерінің ісімлері езілмей. Біздің бір майорымыз өлгені Вьетнам соғышында, анан Чечняда жидау қатнаштылар, тоғыз қатнаштылар. Ауғанда жидау біздің мұны, анан Чернобыльда болды, и ана біздің бір бабабыз Семипалатинский служитіп, анан Тоцкиға қайтарғандар яғынтаған, анда өткен, шыларын барсында алып, жиып, бір не қойарға, тош қойарға деп ойладың біз қазір жегілікке. Қойнар нұқталарда қатнашушыларға хәтір тошын, жай ойларында орнаштырға деп планаштыралар. Оренбург өлкәсінен Фируза Абсалямова, Татарлар. Сіз Татарлар топшыруын қорисыз. Программа біздің екінші үлішінде. Татар қызы Диләре Шарипова. Татар тілі менің үшін ол біріншіден ол туған тілім. Туған тіліңді білерге керек, шынки оны білмәсең, башқа тілеріні ирене алмасың да. Свердлау өлкесі Михайловск шахарында балалар үшін Татар фестивалі гүрләді. Ауыл араларында балалар көрініп тұра енді, кемнәр бұд семьяларында үзләрі сүйлешелер, шу балалар топташы даматыр сүйлешелер. Тарихи ватан сәхифесіндә Хади Такташ хәйкәле. Хади Такташ хәйкәле Қазанның Уахитов районында, Қабан арты мәшіті артындағы скверда орнашқан.
Ижау қызы Дилера Шарипова татар тілі бойынша Халықара Олимпиадада бірінші орынны яулады. Дилера милли ғойледі тәрбиелені. Ижауда ішләп келуші Осылияр ансамбліне ері. Удмуртия көлемінде узуші татар қызы 2017 конкурсы финалисты. Дилера татар тілін қамил білім деп үзләштірі. Олимпиадада жену яулауы мәктепте 11 ел татар сыйныфында білім олуның нәтижесі де ол. Туар әлі бәлкі шундай бәркі шексізлікте ярсып ұшарылы. Дәрттің де бар сенің, дарманың да, қанатларың әлі сынмаған. Удмуртияда узуши «Туған тілім ирка гүлім» конкурсында Дилерәнің бірінші тапқыр қатнашуы түгел. Байыл ол «Нәфис сөз» номинациясында жеңу ялады. Татар тілі менің үшін ол біріншіден ол «Туған тілім». Туған тіліңні білерге керек, шынки оны білмәсең, башқа тілеріні ирена алмасың да. Икіншіден ол түркі тілі болғаш, ол шыңа бігірек көп мүмкінліклер бере. Шынки оны білсең, мәселен, түрк тілінде білесің, Әзербайжан тілін білесің де, өзбек тілінде аңлайсың, хам башқаларын енді. Үшіншіден, менімше татар тілі, ол ең матур тіл, шынки ол мұң тілі, оның сөйлемі бойынша айтуы нешектір бігірек мұңлы ол жүр кібік. Дилера Удмуртиядагы милли тормышта актив катнаша. Узган ел республика күлем уйыштырылушы татар кызы конкурсы финалына үтө. Асылияр татар жыр һәм бию ансамблында шөгыльләнә. Гаиләдә дә гел татар телендә аралашабыз ди ул. Дилера Ижау шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге 6-нчы санлы гимназиясендә милли сыйныфта белем ала. Татар телен бишлегә үзләштерә. Республика күләм, аннан соң регионара олимпиадада җиңү яулап, халыкара олимпиадада катнашу мөмкинлегенә ия була. Көндәлек әзерлекләр нәтиҗәсе беренче урын. Татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадада катнашып, бик күп максатларга ирештем. Иң мөһиме минем өчен ул менә шул татар телемне татар әдәбиятымнан білімнәрімні арттыру, өзімні қамилләштіру менім үшін. Дилерәнің жиңуі оқытушысы Расиля Габдрахманованың да тырышлығы. Ол бүтін Россия иң яхшы татар тілі һәм әдәбиәте оқытушысы конкурсының жиңушысы. 20 йыллық хезмәтенең нәтиҗәсе татар теленә мәхәббәт булган олимпиадаларда жиңу яулый алырлық оқушылары. Әгәр дә укучының бу олимпиадаларга катнашырга әзерләнергә теләге бар икән, бу баланы һич тә күз уңыннан ышкындырырга ярамый. Чөнки мондый балалар безнең киләчәгебездә туган телебезнең сагында торучылар булыр дигән өметтә калабыз. Шуңа күрә дә олимпиада ул туган телебезнең саклап калучы балаларны берләштерә торган, аларны җыя торган һәм аларда туған тілімізге қарата хүрмәт, мәрхәмәт уята торған бір шара деп ойлаймын. Дилерәнең теләге югары уку йортына білім алырға кергәч тә туған тілебезне өйрәнүне дәвам итеу. Яшьтәшләрем дә шуңа ұмтылсын иде ди ул. Удмуртиядән Назир Нуманов, татарлар тапшыруы. Уралдағы қола Михайловскта бірінші топқыр балалар татар ижаты фестивалі ұзды. Әлігі шәхәрде татар балалар боқшасы мәктәбі хәтті мәшіттә юк. Тик бұ рус мұхитлі Михайловск тирәсінде татар ауыллары орнашқан. Хәм олар бірнеше ғасыр инде өз йөзләрен соқлап ғымыр итәләр. Менә әлігі фестивальдә татар ауылларынан килгән балалар үзәктә булдылар. Толырақ Уралдағы хәбәрчеләребез видео язмасында. Фестивальны уздыру урыны Кунакшыл Михайловск мәдәният ял һәм күңел ашу үзәге. Иртән иртүк монда алма төшәр урында юк. 3 яшьтән 17 яшькәчә 100-дән артык бала Шәкүр Акбаш Уфа шигыре Үрмәкәй авылларыннан. Финалга кадәр 5 сайлап алу туры уздырылды ди оештыручылар. Әйтәсе килә менә шулай йөрүп чыгуныкы авыллар булып бик яхшы булды. Бөтен кешеләр әйтләр, нәкъ алар күрсәтергән бурлар бик күп номерлар. А мандалар китерләр сайлап кына, шуңа күрә алар нинди номерлары булды инде, шуңа бүтә күрсәттеләр. Шуңа күрә безнең булды 10% заявка булды. Где-то шулай 100-150 бала
иң шәпләре бүген біздің қатнашырсықларында біздің гала концертта. Төрлі жанрлар фольклордан алып биюлер бір сәхнеде. Сәнгәткә әлегіне аяқ басушыларда инде танылған ансамбльларда шығыш ясады. Бірінші топқырларға бұ тәжірибе жыр яки биюын білән тамашашыны жәліп иту жеңіл түгіл. Мұның үшін тырышлық, мақсат, талант керек. Фестивальда жюри әғзәләре туған тіл мәсәләсін дә көтәрділәр. Кемнәр бұл семьяларында үзләре сөйләшәләр, шу балалар тоташырда матур сөйләшәләр. Кемнәрнеке менә семьясында, тип әйтим мен дә, андай гаиләләрендә андай тәртип булмаса, күренеп тора инде. Быйылғы фестивалінің гран-приін бір тауыштан Уфа Шиғыры ауылынан Райхан фольклор ансамбліна тапшырдылар. Бізнікі коллектив Райхан бік тырыш, бік тату. Репетицияға күн дәйіребіз. Жырларға, бейірге өйренебіз. Ең яратқан жырларың бар мысың? Бар. Мен яратам жырны әнемнің қошағы, хәм бейіні, татарша бейіні яратам. Біз әлігі ансамблінің жетекшісі білен де оралашып алдық. Бізнің балалар коллективымызға бік яратып өйлер. Бізнің коллективта 30 бала. Алар бізді 3 ештен башлап, 17 ешке қатлік өйлер. Бізнің коллективта бірсі келе, бірсі кеттігіне түгіл, алар бір-бірсін алып келелер, шуңа көпләп өйләр. Шуңа бізнің фольклорный этнографический коллективта кескі ойын Юкатауда дегенні 16 бала көрсетті. Күлмәкләр тіктік, қолфақлар ішедік, галышлар алдық, һәм ойықлар бейләдік. Костюмны әтиләрі, әниләрі бізге тігерге болыштылар. Аларға бик зор рәхмәт. Балалар бик яратып йөриләр. Фестивальнең тагын бер матур мизгеле ул гаилә ансамбльләре номинациясе. Монда Михайлов шәһәреннән Абдрахмановлар беренче. Бер генә катнашучы да бүләксез калмады. Иҗади форум татар җыр бию фольклор бәйрәменә әйләнде. Балаларның үз халкы мәдәниятенә игътибары, мәхәббәте сайыкмасын өчен Михайловск мәдәният ял һәм күңел ачу үзәгендә әлеге фестивальне ел саен уздырырга карар кылдылар. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдышева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Татарлар тапшыруы төрле сәхифәләр белән байытылган. Тарихи ватан сәхифәсе шуларның берсе. Бүген әлеге сәхифәдә без сезне Казаныбызның истәлекле урыннары, тарихи биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Хади Токташ һәйкәле Казанның Уахитов районында, Кабан арты мәчете артындагы скверда. Хади Токташ урамы белән Марсель Сәлимҗанов урамнары шатында урнашкан. Хади Токташка һәйкәл ачу тәкъдиме 1934 елда ук була. Язучылар берлеге рәисе Кауи Нәҗми берничә мәртәбә әлеге мәсьәләне күтәрә, ләкин ул тормышка ашмый кала. 2017 елның 30 августында ТАССР-ның 100 еллыгына әзерлек уңайыннан татар шагыры исеме һәйкәлдә дә мәңгеләштерелә. Һәйкәлнең скульпторлары Россия Федерациясының атказанган рәссамы сынчы Андрей Балашов һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Татарстан Республикасының халық рәссамы Осия Миңнуллина. Архитекторы Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган архитекторы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Герман Бакулин. Шагыйр аяк үрә бастырып, уң кулына ачык китап тотып, сул кулын чалбар кесәсенә тыккан итеп ясалган. Кабан арты мәчетенә яны белән борылган. Шагыр сыны артындагы диварларда татар һәм рус телләрендә өзек китерелгән. Дөнья матур, шушы дөньяның мин ирке шикләнмәгән юлчысы.
Бүгінге сіздің білен сау болашабыз. Иртеге қобаты шырашырбыз. Тұтқан уразаларыбыз қобыл болсын. Исәнімен ешегіз.